Башкалабыз Өфө бөтә Рәсәйдән төрки халыкларда өйрәнүсе галимнәрне йыйды. Төрки теле Рәсәй мәдәни дөньяһында башкорт милли үзаңы дип аталган конференция 2 көн дәвам итте. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияда Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы Башкортстан Фәннәр академиясының вице-президенты Айтуган Акманов. Айтуган Эркевич, һаумыгыз. Һаумыгыз. Шулай итеп, изоляция мәленнән һуң ошондай конференциялар үткәрү мөгаен галимнәрнең үзләре өстендә күңелле хәлдер, һагынган галимнәр бында янлы аралашуы. Әлбәттә, чөнки күп кенә осракта шул онлайн аралашу, без шундай осталык хәзер бездә бар, онлайн аралашу да бар. Ләкин ысың күңелдә безгә охшай традицион аралашу, әлбәттә. Чөнки онлайн анда без кулланабыз компьютер технологиялар менән. Ләкин вот когда бергәләп утырып, янлы аралашу матур итеп, да, ул тап килмәй шул. Шуңа күрә онлайн уның менән кулланырга мөмкин икенче яктан, ә беренче яктан әлбәттә реаль рәвештә осрашып, аралашып, ул бик мөһим. Һәм шулай итеп, Өфөлә зур конференция үтте. Унда кайһы төбәкләрдән галимнәр килгәйне? Төрле төбәкләрдән килде. Әлбәттә, безнең баш кала Мәскәүдән һәм төрле безнең региональ үзәкләрдән. Әйткәндә, без һәр вакыт горурланырга тиешбез. Безнең илдә фән уның бик бай традициялары бар. И вот төрле төбәкләрдән безгә килде күп галимнәр. Әйткәндә, безнең программа буенча 80дән күбрәк доклад күрһәтелгән. Әлбәттә, күп кенә кешеләр килде, и рәсми рәвештә сыгыш яһанылар, һәм рәсми булмаган сакта да аралаштык. Без бу конференция оештыручылар әлбәттә Башкортстан Фәннәр академияһы һәм стратегик тикшеренү институты бергәләп. Әйтергә кирәк, без әлбәттә бик рәхмәтлебез безнең Башкортстан хөкүмәтенә, чөнки хөкүмәт галимнәрне күп кенә осракта бик реаль рәвештә ярдәм итә. Һәм бу конференциялар хөкүмәттең айрым игътибар үзәгендә булды. Әлбәттә. И вот галимнәр пленар утырышта булдылар, шуннан 3 секцион доклад. И әйтергә кирәк, пленар утырышта берничә доклад булды. И вот шул докладтар багышланган тарих, тел, әдәбият, фольклор һәм әлбәттә электрон технологиялар, ничек интернет селтәре аша кулланырга, шул өлештәрне ничек бөтә дөнья системаһына кертергә интернет селтәре аша. Һәм ниндидер айрылса исегездә калган кызыклы сыгыштар? Сыгыштар ул әлбәттә безнең, значит, күп кенә галимнәр булды. Мәскәүдән килде, әйтәм бит, Тюмень өлкәһеннән, Петербург, Оренбург һәм башка калалардан бер өлеш галимнәр ул онлайн форматта сыгыш яһаны. Ләкин әйтергә кирәк, безнең төп максат әлбәттә телне һәм тарихны үстерү буенча адымдар эшләргә кирәк. Һәм бу өлкәлә без әлбәттә бүген һанлы технологияларны кулланабыз. Әлбәттә. Вот шуга күрә бик мөһим доклад булды. Нормандская Юлия Викторовна дигән галимә килде. Ул һәр вакыт үзенең сыгышында берничә шундай конструктив тезис әйтте. Чөнки һәрбер телнең берничә диалект ул рәсми хәл. Шуга күрә без һәр вакыт исләргә тиешбез. Вот Башкортстанда бар төп диалектлар, әлбәттә бар айрылган диалектлар. Шуга күрә шул күренекле галимә бик мөһим сыгыш яһаны. Нинди кызыклы фикерләр әйтте? Нинди тезистар турында әйтеп китә аласыз? Әйтергә кирәк, что шул диалектлар улар үзгәрә. Чөнки хәзерге технология буаты вакытында тел генә түгел, диалектлар да үзгәрә. И дәүләтнең бурысы кирәк шул диалектларны үстерергә. Әлбәттә, бер яктан мөмкин унификация юлы менән китергә, төрле диалектларны кысырга и әйтергә, вот һезнең бер диалект булырга тиеш, бер-ике диалект. Ләкин ул әйтә, төрле диалектлар телне яңынан байыта, әлбәттә.
байта. Кызыклы фикердер әйтелгән. Шулай ук конференцияның әгәр дә атамаһына күз һалсак, ул башкорт халкының милли үҙаңы дигән һүз бар. Онда был милли үҙаң ул бары тик безнең халыкка гына түгел, гомумән Россиядә яшәгән барлык халыкларга ла таныш проблема, шулай бит һуңгы гасырда. Галимдар нинди фикердә? Милли үҙаң бүген ничек билдәләнә? Нинди категориялар буенча? Милли үҙаң ул әлбиттә кешеләр белергә тиеш үҙләренең телен. Это иң беренче шундай ориентир бөтә халыктарга булырга тиеш. Телне белһәң, уже беренче основа бар. Шуннан әлбиттә үзенең тарихны, шул халыкның тарихын белергә кирәк. Рух, тарих һәм рух ул күп кенә осракта бәйләнгән нәмәләр. И шуннан әйтергә кирәк, Документаль сыгынаклар, мәсәлән, әлбиттә таныклыктар безнең документаль сыгынактарны өйрәнергә кирәк. Чөнки хәзер интернет аркаһында, безнең галимдар аркаһында күп кенә сыгынактар кулланырга мөмкинлек тудыра бөтә халыктар өчен. Димәк, был конференцияла милли үҙаң һәм башка проблемаларга игътибар ителгән, шул исәптән тел проблемаһына ла игътибар ителгән. Башка төрки телле халыктарда, Россиядә яшәүче башка төрки телле халыктарда бүген тагы нинди проблемалар борсы? Был хакта ул галимдар әйттеме фикерләрен? Әлбиттә, вот мәсәлән, Мәскәүдән килгән күренекле галим Ярлыкапов Ахмет Аминович ул әйтте, чөнки безнең түрк дөньяһы ул әлбиттә бик конструктив рәвештә Россия дәүләте менән борынгы замандан башлап аралашты. Шуңа күрә тел ул бик мөһим компонент, уның значит бурысы ярдәм итәргә кешеләргә аңларга үзләрен. Чөнки кем яхшы үзенең телне белә, шул кеше ул бик тәртип буенча и дәүләт эшендә яки эшкуарлык эшендә эшләй. Чөнки кешеләр үзләренең телен белергә тиеш. Уларның бурысы яхшырак эшкәртелә. Белүебезчә, Әхмәт Ярлыкапов ул Нугай халкының вәкиле, шулай бит күренекле вәкиле. Тагы кайһы төрки халыктарының шундый күренекле галимдары катнашты? Төмәндән килде Бакиева, күренекле галима. Ул шулай ук Сибир татарларга багышлап доклад, бик төпле доклад күрһәтте безгә. Әйтергә кирәк, шундай докладтар күбрәк тапшырырга кирәк. Чөнки безнең илдә күп милләтле халыктар яшәй. Шуңа күрә шундай кешеләр күбрәк күренһә, безнең калада, безнең республикада шундай момент ул әлбиттә халыкара аралашу өчен бик мөһим. Һәм был байлык, шулай бит, күп теллелек һәм күп милләтлелек ул илдең байлыгы булып тора, шулай бит инде. Конференцияла ниндидер галимдар дөйем бер фикергә килдеме, ниндидер тезистар, резолюциялар кабул ителдеме? Бик мөһим һөҗүмтә ул китап сыгырырга. Чөнки безнең докладтар бик күп булды. Шул докладтар бик кызыклы, төпле, улар төрле өлештәр гуманитар фәннәрнең. Әлбиттә, һөҗүмтә әйтеп, халык, безнең галимдар шундай фикергә килде, күбрәк аралашу булырга тиеш, и халыкка кирәк таратырга күбрәк безнең белемде. Чөнки күп кенә осракта конференциялар үтә рәсми рәвештә, кирәк безгә икенче форматны табарга, түнәрәк өстәлдәр күбрәк үткәрергә кирәк. Аралашу, значит, төрле оешмаларда, мәктәптәрдә, колледжда, университетта именно рәсми булмаган аралашу кирәк. Һәм был рәсми булмаган аралашу табына ошо һез әйткән максаттарга өлгәшергә ярдәм итә. Әлбиттә. Конференцияның һөҗүмтәһендә ниндидер йыйынтыктар буласакмы? Әлбиттә. Зур йыйынтык, вот безнең план буенча ул сыгарырга тиеш безнең оештыручылар. И әйтергә кирәк, тырышырбыз интернет селтәрендә шулай ук сыгарга шул сборникны. Сынапта интернет селтәре аша бүген бик күп белемдәрдә таратырга мөмкин халыкка, шулай бит. Республикала төркиятчеләр өчен, шәркиятчеләр өчен төрле конференциялар үтеп тора. Киң билдәлеләрнең бере Урал-Алтай конференциясы, шулай бит. Был конференция тәүгә үтәме?
Был конференция шундай форматта, ул беренче мәртәбә үткәрелгән безнең республикада. Бұл конференцияны артабан даими итү турында тәкъдимдәр булдымы? Әлбиттә, даими рәвештә уны дәвам итәргә кирәк. Чөнки даже безнең кунактар әйттеләр, зинһар өчен иптәштәр, тырышыгыз, тагы ла кирәк безгә елырга, шундай достаточно свободный форматта, ирекле форматта кирәк безгә аралашырга. Ул файда китерә и дәүләткә безнең, и безгә, галимдәргә һәм халыкка. Чөнки хәзер күп кенә осракта телгә күп кенә хөрмәт багышланган. Ләкин әйтергә кирәк тарих, әйтергә кирәк философия, фәннәре буенча шундай зур форумдар безнең бурыс үткәрергә. Безнең галимнәрнең, хөкүмәтнең шундай форумдар персональ рәвештә кемгәдер багышлап бәлки һәм төрле мөһим сюжеттарга багышлап ул кирәк оештырырга. Телдәрне үстерү буенча ул бик мөһим сара, дәүләт өчен реаль рәвештә шул телдәр менән кулланырга фәнни гамәли конференция вакытында. Чөнки безнең әлбиттә традицион тәртип ул бер телдә генә һөйләшергә, ләкин кирәк күп телле лекторларны табып, халыктарны өйрәтергә әлбиттә безнең әзерлек бар, күп телле форматта оештырырга фәнни форумнарны. Шулай да бүген бұл конференцияның төп һәгымтаһына нимә дип әйтә алабыз? Башкорт милли үҙаңы нимә ул һәм ул нисек билдәләнә? Әлбиттә, ул рух бер яктан, ул рух бәйләнгән тарих менән, икенчедән ул әлбиттә тел. Реаль рәвештә телне белергә, уның менән реаль рәвештә кулланырга, конференциядан тыш ябай яшәештә тел менән кулланырга, өйрәнергә, үзенең һәрбер кеше өйрәнһә, үзенең тумышы, кайда ул тыуды, кем менән аралашты, уның ата-бабалары, ул бик мөһим сюжет. Чөнки шуны белеп, халык, минең фикер буенча, тырышып хезмәт итә дәүләткә. Шуңа күрә был мәсьәлә, телне өйрәнү, ул дәүләт мәсьәләһе. Хөрмәтле тамашачылар, Өфө төрки телле халыктарны өйрәнүсе галимнәрне йыйды. Билдәле фән эшмәкәрләре күтәргән төп темалар хакында Башкортстан Фәннәр академияһы вице-президенты Айтуган Акмановны һөйләштек. Игътибарыгызга рәхмәт. Һау булыгыз.